ызак кына уйлаган. Кунак чакырга булган. Никсың әле бер үзем, кем тыңлар минем сүзем? Чакырган ул бүрене, хәйләкәр бер төлкене, чакырган мискин атны, кәҗәне һәм сарыкны. Йылан да булган бик шат, очраткан йылан ират. Пысып кына килгән куян, куркактан кемгә зыян? Бик сыңлыган ташбака, сыер сауган һәм башка эшләнмәгән эшләр күп шул, утыра алмаган заклап. Ызын сүзнең кыскасы, тәмле булган быткасы. Мырык-мырык кына мырлаган, имеш бәйрәм ямьсез булган. Начар имеш эчемлек, күңелсез ди эштәлек, урыны булган җайсыз, быткасы булган байсыз. Бу мәсәлнең сүзе шул. Истәлегез булсам ул, чакырыгыз дусларны, ымтыгыз дуңгызларны. Ул үзе шундый матур, үзе таза, үзе зур. Ул башта барсын ашый, анарсын башын ашый. Үзе түгел ул җыйнак, җыйганы да юк кунак. Кеше сөйләп, бик җиңел. Сыңыннан төшә күңел. Ашадың иштең, бар кайт, сөйләмә чәйнәп кат-кат. Иң һәләкәр җанварлар, китмәгәч ди кунаклар, озаталар капкадан. Кирдән керер шәйтан. Иң изге хайван балык. Балыкка хас зур байлык. Ашагач ул сөйләми, кунак җыеп яшәми.